нәрсә өчен керәшеннәр мишәрләр бер сәхнәдә нишләрләр икәнлекне инде бүген бергәләшеп шишәрбез дигән өметтә калабыз. Алик дәдәй, монда миңа калса рецепт бит керәшеннәр белән мишәрләр булгач, син мишәргә керәсең, что ли? Миңа калса монда кемдер җитми. Безгә кемдер җитми, дөрес. Кемдер җитми монда. Да. Җәмәгать. Мишәр башың тишәр диләр, буюк сүзләр, ялган сүзләр, берәүдә түзмәгән җирдә мишәр штар, мишәр түзәр. Үзебезнекне бирмибез, читнекне кызыкмыйбыз, яхшылыкны онытмыйбыз, начарлыкны кичермибез. Ширмешәнем аксубаем, чистай буа чүпрәлем, бөтен җирдә безнең халык, бөтен җирдә мишәрем, сыйргычлар да, әркиләр дә, пензын нурлат ульяннар, бар да сөйлинәк безнеңчә, барыбыз бер туганнар. Булды, алсу җитте. Җитте. Сәхнәне алдың. Мин уртага басыйм әле, пожалуйста. Бердән бер мишәрнең представителе. Ни хәлләр, исәнмесез? Менә. Караны алсу, мин мишәрләрне керәшеннәр кебек үк озак җыеладыр дип уйлаган идем. Без вообще конкретный халык. Без мишәрләр точно вакытында йөрергә яратабыз, име? Алайса нишләп карый, тикшереп карый әле бүген. Чото тавышлары әскиле минекеләрнең. Менә. Әйдәгез тикшереп карыйбыз. Әйдә сез беренче. Алсу, әйдә. Женя, башла. Демәк тикшереп карыйбыз, кемнәр күбрәк җыелган дисең. Кемнәр күбрәк бүген? Әйдә. Җәмәгать, керәшеннәр бармы? Син чыгып кит, киреп китәсеңме инде? Алсу. Ват җиганнар үзләренекен. Алла молодцы. Юк, подожди, сезнең бит тавыш көчле. Мин үзем булса кычкырам инде. Керәшеннәр Алсу 10 бала анасы кебек алар. Да, малай. Минекеләр һәр куркып торам инде. Бер булса да ике тавыш белән кычкырыгыз, яме? Киттек. Минекеләр, мишәрләр. 1, 2, 3. Тегендә абыең 3 кешегә тора. 2 кеше бар. Аллаһның биргәнә шөкер. Бар, әле мишәрләр дә бар, Аллаһның биргәнә шөкер. Хәзер минем шикеллеләр күпме җыелган икән тикшергәле. Сине кайсы? Ягъни мәсәлән, ярты як татар, ярты як керәшен күпме җыелды икән әйдәгез әле? Мишәрләрне узды. Вообще